Шигырем апайыма. Әнием кебек күрәмен, бик якын апайымны. Әни урнына калган кадерле туганымны. Ярый әле бар дөньяда якыным дип сөенәм. Әни дип әйтә алмасам да, апайым дип көенәм. Аның биргән киңәшләре алтынга тиң кыйммәтле. Әбиемнең төсе бит ул, нык зирәк һәм зиннәтле. Һәр сөйләгән сүзе аның акыллы һәм бик тирән. Әгәр язмыш сынау бирсә, аннан яшәргә өйрән. Тәҗрибәнең санлыгы ул, тормышта бик күп күргән. Шуңа да язмыш апайга бәхетле картлык биргән. Әбием безнең авылда кадерле җәүһәр иде. Апайым да йөзек кашы, бик зур абыстай инде. Охшап тора әбиемә, аны нык хәтерләтә. Әбиемнең дәвамы ул, рухи яктан өлге дә. Апайым, яшә әле озак, син безне куандырып. Син булганда дөнья ямьле, яшибез горурланып.